Мөслим районда район ветераннар оешмасы уңышлы эшчәнлек алып бара, җирлек ветераннары һәр чарада активлык күрсәтә. Конференциядә 3 мәсьәлә каралды. Ветераннар тарафыннан районда башкарылган эшләр буенча район ветераннар советы рәисе Илгиз Нисамов чыгыш ясады. Конференциядә катнашучыларга авыл җирлекләрендә башкарылган эшләр ветераннар советы әгъзаларының киңәшләре тәкъдим ителде. Өлкән буын ил, республика районда барган иҗтимагый политик вакыйгаларда актив катнашучылар булдылар. Устав таләп иткәнчә ветеран оешмалары ветераннарның пенсионерларның гражданлык, социаль-икътисади хокукларын яклауда, аларның ялын оештыруда, яшьләргә тәрбия бирүдә зур әһәмияткә ия булган җәмәгать оешмасы икәнен ныклап исбат итте. Татарстан Республикасы ветераннар советы рәисе Хәбир Иштеряков республика күләмендә башкарылган эшләр белән таныштырды. Өлкәннәр буенча эшләр күп алып барыла. Республикада өлкәннәр карата диккәт ул дөрес әйткәндә җитеп бетмәй бер качанда. Аның чиге юк дигәндә, әйме, бәлкем диккәтсез калган кешеләр бардыр, алар белмәсеннәр. Ә болай гомумән алганда диккәт бар. Менә сезнең оешма, Мөслим районының ветераннар оешмасы бик актив оешма. Илгиз Хәбис үзе актив кеше ул, комсомолда булган кеше ул, актив булмыйча була алмый инде ул. Теләге булганнарга урында ук гриппка каршы вакцина ясату мөмкинлеге дә тудырылган иде. Бүген биредә өлкәннәр көне уңайыннан хастаханәдән вакцина пункты оештырылды. Өлкәннәр килеп кан басымын үлчәтәләр һәм гриппка каршы вакцина ясата алалар. Бер төркем ветераннарга Татарстан Республикасы ветераннар төбәк җәмәгать оешмасының мактау грамоталары һәм район ветераннар советының рәхмәт хатлары тапшырылды. Конференциядә район ветераннар советы рәисе итеп Кабаттан Илгиз Низамов сайланды. Өлкәннәр көне уңайыннан конференциядә катнашучыларга Агыйдел җыр һәм бию ансамбленең концерты тәкъдим ителде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.